Һәр бер кешенең хәле турында мәгълүмат бердәм регистрга кертелә. Шулай ук сәламәтлегенә аеруча игътибар итәргә тиешле кешеләрдә ачыклана. Аларга кирәк булса, тикшерү һәм дәвалану үзү мөмкинлеге бирелә. Һәркем игътибарга лаек проекты Спас районында старт алды. Тикшерү барышында сәламәтлеге какшаган 420 кеше ачыкланды. 22 кешедә инфаркт, 24 кешедә инсульт чире кисәтелде. Беренче этап Татарстанның 7 районын йөреп чыгарга исәпләнгән. Дөньяда яман шиш авырулары саны арта. Ел сайын Татарстанда 15 меңнән артык яңа онкология авыруы ачыклана. Авыруны башлангыч стадияда билгеләү өчен даими тикшеренергә кирәк. Яңа технологияләр һәм заманча җиһазлар кулланып, дәвалау авыруларны тулы канлы тормышка кайтарырга ярдәм итә. Виктор Малыгинның 12 эшәгенә операция ясауга бер атна вакыт узган. Аны хастаханәдән чыгарырга әзерлиләр. Хәзер авыру турында оныта ала. Авырудан бик интеккән, тән температурасы 39 градуска кадәр күтәрелгән. Такая тянущая, небольшая боль была. Башта авырту каты булмады, тора-бара көчәйде. Төннәрен тыныч кына йоклый, берни эшли алмый идем. Операция 4 сәгать дәвам иткән. Яңа технологияләр кулланып, табиблар үз гамәлләрен монитор аша күзәтә. Кырсакны кисмичә генә тишек ясап шишне юк иткәннәр. Ярты ел эчендә диспансерның 6 пациентына шул рәвешле ярдәм итә алганнар. Мы неделю назад сделали операцию, уже поняли. Без бер атналык операция ясадык. Хәзер авыруны чыгарырга җыенабыз. Әгәр операцияне тирене кисеп ясаган булсак, ул яңа утрагына башлаган булыр иде. Ә болай эшләгәч, ул тизрәк терелә. Ә хәзер ул хатыны кайнаткан, яраткан компотын рәхәтләнеп эчә. Тызлы, ачы, ысланган ашамлыкларны гына куллану тыелган. Нужно как-то почаще обращать. Үз сәламәтлегеңә, үзеңне ничек хис итүеңә ешрак игътибар итәргә кирәк. Температураны, кан басымын мөмкин кадәр күбрәк тикшереп торырга кирәк. Бу киңәш өлкәннәргә генә түгел, диспансерлаштыруны 2 елга бер тапкыр узуны да онытмау зарур. Правой молочной железы все хорошо. В левой же мы видим рак молочной железы. Ауруны башлангыч стадияда ачыклау тулысынча дәвалау мөмкинлеген бирә. Республикада диспансерлаштыруга кадәр сөт бизе яман шеше авыру беренче стадиядә нибары 15-16% очракта гына ачыкланды. Соңгы елларда ул 40%-ка җитте. Калын ишәк шишен дәвалау дәрәҗәсе дә сизелерлек артты. Шуңа күрә һәркем үз сәламәтлеген вакытында тикшертеп торырга тиеш. Ания Габадуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.